Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбыр темалар турында. Шәһәрдә уру динамикасы ничегрәк, госпитальләрдә матди чаралар һәм персонал белән тәэмин итү проблемалары бармы? Эш визиты белән Чаллыга Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина килде. Бер кемдә бер нәрсәдә онытылмады. 12-нче комплекста хәтер аллеясы ачылды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 26 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23675 очрагы билгеле. Аларның 21024 терелгән, 13 узган тәүлектә. Шәһәрдә авыру динамикасы ничегрәк, госпитальләрдә матди чаралар һәм персонал белән тәэмин итү проблемалары бармы? Эш визиты барышында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина 5-нче шәһәр хастаханәсе базасында оештырылган вакытлы ковид госпиталь җитәкчелеге белән очрашты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 5-нче шәһәр хастаханәсе ковид госпитале статусында авырларны коронавирус пандемиясы башланганнан бирле кабул итә. Альфия Кагогина медперсонал эше белән танышты һәм медицина учреждениесенең иң яшь пациентлары кемнәр булуын белде. Основном непривытие. Да, основном подавляющее большинство это непривытие. Привыты тоже есть, но они это только после первой дозы или вот это срок, когда еще не сформировались антитела, в этот момент они заболели. А вот тех, которые после двух доз я практически не знаю. Уже когда сформировался полный иммунитет, они практически нету таких. Хәзерге вакытта 5-нче шәһәр хастаханәсендә коронавирус инфекциясе белән авыручылар өчен 350 урын бар. Медучреждение баш табибы сүзләренә караганда, госпиталь авыруларны дәвалау өчен кирәкле медикаментлар белән тулысынча тәэмин ителгән, персонал җитәрлек. Хастаханәнең планлы пациентлары башка медицина учреждениеларына күчерелгән. Мы стараемся им точно помочь и кадрами помочь, потому что кадры неоткуда. То есть вы наблюдаете их, да? Вы связь не теряете с своими больными? И ресурсами помогаем, именно инструментарий, там, если необходимы самые медикаментами помогаем, и в том числе и кадрами. Поэтому пока мы какой-то серьезной проблемы в этом вопросе не видим. Альфия Кагогина шулай хастахана җитәкчелеге белән медучреждениенең яңа бинасын төзү мәсьәләсе буенча да фикер алышты. Исегезгә төшерәбез, аны Чулман проспектында төзергә планлаштыралар. Эшләр өчен акча ярты елдан соң биреләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Июль башыннан Татарстанда Африка дуңгызлар чумасы аркасында карантин кертелде. Хәзерге вакытта республиканың 27 муниципаль районы территориясында дуңгыз суюга, ит әзерләүгә һәм авыл хуҗалыгы ярминкәләре үткәрүгә чикләүләр гамәлдә. Документка Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Исегезгә төшерәбез, Африка чумасы чыганагын Яңа Шишмә районындагы бер урманчылык территориясында ачыклаганнар иде. Хәвеф зонасына Петропавловск, Дирекле, Яңа Шишмә, Андреевка, Аверьяновка, Бакташ авыллары кирде. Шулай ук әлеге исемлектә Әлмәт районының Новотроицкая, Ракаш һәм Шигел авыллары, Түбән Кама районының Благодатная һәм Улы Сосновка, Тавель һәм Троицкий поселогы бар. Мониторинг на африканскую чуму свиней на территории Тукаевского района, значит, проводится как среди домашних свиней, так и среди диких животных, то есть кабанов. В личном подсобных хозяйствах, свинокомплексах также отбирается, значит, периодически в течение года, независимо от случаев возникновения АЧС, независимо, значит, проводится отбор проб на африканскую чуму свиней лабораторным методом ПЦР. Чаллыда Татарстан Республикасының иң яхшы янгын сөндерүчесе эшли. Ранил Гаязов шәһәрнең 55-нче янгын сөндерү һәм коткару бүлегендә хезмәт итә. Хәзер ул бөтен Россия ярышларына әзерләнә. Иң яхшы янгын сөндерүче белән безнең хәбәрчебез очрашты. Ранил Гаязов һөнәри конкурста 3-нче ел рәттән катнаша. Иртүк тора көн сайын янгыннар арасындагы тәнәфесләрдә шөгыльләнү үз нәтиҗәләрен биргән. Ул Татарстанда иң яхшы янгын сөндерүче. Каршылыклар полосасы үтү, кроссфит, штурм баскычы буйлап күтәрелеш, ишекләр кисү авыр үтәлә дип билгеләп үтә Ранил Гаязов. Барлык күнегүләр дә тулы махсус киемнәрдә башкарыла. Сүз уңаеннан экипировка белән бергә янгын сөндерүченең кирәк яраклары 40 килограммга якын авырлыкка җитә. Соревнованием очень доволен, все было как бы подготовлено, все качественно, все правила охраны труда соблюдены.
все прошло прям хорошо, но, если честно, даже не ожидал, как бы сам удивился, что так получилось. Мы готовы ко всему, что готовы физически, морально, психологически ко всему. И это нас как бы еще готовит делать сильнее и лучше. Ранил Гаязов янгын сөндіруші болып 8 ел ілік ішлей башлаганы бұл балаша хыялы иде дейул. Янгын урынна шығу һәр вақыт белгісізлік алдында қорқу һәм адреналин, ярышлар үз ұсталығына арттыру мөмкинлеге. Нововведение с прошлого года, пожарный кроссфит у нас появился, то же самое, в принципе. Очень-очень такие интересные смотр-конкурсы, которые именно улучшают подготовку, непосредственно которая у нас и так есть в наших пожарных подразделениях. Ну, подготовка для нас самое важное. То есть это физическая выносливость, психологическая выносливость, да, именно для нашей повседневной деятельности. Иң яхшы янгын сөндірушісі бүтін Россия бәйгісінің федераль этабы августа Рязань шәһәрендә узачак, Татарстан данын анда шоулы құтқарушысы Ранил Гаязов яклаячак. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Bir kimde bir нәрсәдә онытылмады. Совет халкының бөек ватан сугышында җиңү хөрмәтенә 12-нче комплекста хәтер аллеясы ачылды. Бердә сугышы геройларына багышланган йолдыз һәм чәчәк композиция урнаштырылды. Әлбәттә, әлеге чараның хөрмәтле кунаклары ветераннар, 12-нче комплекста яшәүчеләр, идарәче компания һәм шәһәр хакимияте вәкилләре булды. Сәлимә Әхмәтгәрәевага 90 яшь, сугыш елларын чалылы әле дә күз яшьләре белән искә ала. Ул вакытта аңа нибары 12 яшь була, әмма кыз инде Әлмәт районының 5 мунча авылында колхозда эшли. Отдыхать не дали. Ага. Целую ночь работали. Ага. Не иногда вообще спрятали, да все равно находили, да и давай. Быка. Раньше же не было вообще, лошади не было вообще, ничего не было. Быка мы ходили, зерна таскали, из Бугульму мешками вообще зерна таскали. Мы очень много видели. Дай Бог вам здоровья. Спасибо, так нас не забываете. Спасибо, дай Бог вам долго-долго лет жить. Сквер Раскольников һәм Раис Беляев урамнары киселешендә 12 һәм 12-16 йортлары арасында урнашкан. Бердә чәчәкләрнең матурлыгына сокланучылар, ветераннарны хөрмәтләп искә алучылар күп булыр дип көтелә. Хотелось бы, чтобы это место было местом гордости и памяти за тот труд, за те великие события, за тот героический подвиг, который совершали наши ветераны, и за те успехи, которые они достигли благодаря своему труду. Защитили Родину, защитили наших жителей, сохранили наше поколение. Поэтому слова благодарности, слова признательности. Тиздән аллеяда эскәмияләрдә урнаштырылачак, ял итү зонасы да җиһазландырылачак һәм бу истәлекле урын гына түгел, ә халыкның ял урынына да әвереләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. КамАЗ футбол клубы футбол милли лигасы сезонында беренче күчмә матчта тигез исәпкә уйнады. Шуларның Мәскәүдә Алим Долгопрудный командасы белән очрашуы 1-1 исәбе белән тамамланды. Голны Александр Гаглоев кертте. Искәртеп узабыз, КамАЗ Владикавказның Алания командасы белән тигез исәпкә уйнаган иде. Исәп 1-1. Иваново Текстильщик белән икенче матчта клуб җиңү яулады. Ул вакытта 1-1 голны да футбол милли лигасының икенче туры нәтиҗәләре буенча символик җыелмага кертелгән Александр Гаглоев кертте. КамАЗ футбол клубы 3-нче турдан соң турнир таблицасында 5-нче урында. 31 июльдә узачак киләсе матчта Чолы командасы ЦК Хабаровск белән очрашачак. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Снизился слух, есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха Видекс. Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ Госсайм. Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город 107.